بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah Teala Adem balasına bergen bilgili bir davr gamirin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta menim ümmetimning gamiri bolar 60 bilan 70 arasıdır. Yani bizning o'rtacha yashaw gamirimiz bolar 60 bilan 70 arası. Alayk 60-65 yaşlarını. Чыннан да хәзерге вакытта җир шарындагы кешеләр уртача шушы гомерне яшиләр. Аннан күбрәк яши алмаслар, күпме генә тырышсалар да. Чөнки бу ахыр заманның куелган вакыты. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, шушы һәр бер дәврдә, гомердә яшәгәндә, ул шулай ук этапларга бүленә. Бар мәсәлән, әле кулда ингән бала этабы. Шулай бит, ул әле имә торган бала 2 яшькә кадәр. Бар сабыйлык чоры 7 яшькә кадәр. Бар мумайиз дип атала айыручы, ягъни яхшы белән яманны айыра, ләкин әле балигъ түгел, 7 белән 12 яшьләр арасы. Бар балигълык чоры 12 яшьтән башлана, һәм бар 40-тан соң ылыгаю чоры. Бар 60-тан соң картаю чоры. Менә ул мөхтәрәм кардәшләр, кешенең гомере шушы этапларга бүленгән, һәм һәр бер этапның үзенә хас эшләре, үзенә хас кешенең тотышы бар. Мәсәлән, сабый чакта 2 яшьлек баладан, булмаса имә торган баладан без җир сөрүне сорый алмыйбыз. 7 яшькә кадәр булган баладан без шулай ук ниндидер кылыч тотып сугышуын сорый алмыйбыз. Без шулай ук 12 яшьлек баладан илен гаилә кыр дип әйтә алмыйбыз. Шулай ук без 60 яшьлек кешедән дә инде хәзер сиңа вакыт үзеңнең гамәлеңне карарга, син үзеңгә ризык табарга тырыш дип урамга куалап чыгара алмыйбыз. Һәр бер дәврнең дә үзенә хас төрле бер эшләре була. Менә мөхтәрәм кардәшләр, шушы 40-тан соңгы яшь турында бераз уйланыйк әле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям көннәрдән бер көнне ялап утыра. Моны күргәннән соң бер сахаба аннан сорый: "Я Расулаллах, син нишләп елыйсың?" ди. Ул әйтә: "Әйди, менә ди Аллаһы Тәгалә ди, улыгайган кешене газапларга ыяла ди. Нишләп шушы кеше, улы кеше гынах кылырга ыялмый икән ди." Шуңа елап утыра. Гаҗәпләнеп. Чыннан да 40 яшьләрне узгач, Аллаһы Тәгалә безгә бирә башлый үзенең бер билгеләрен. Чәчләр агара башлый, тешләр төшә башлый, күзләр начар күрә башлый. Реакциябыз әкренәя, уйлавыбыз әкренәя. Бу мөхтәрәм кардәшләр билге, син бит әкрен генә хәзер үлемгә барасың ди. Менә моны кайбер кеше күрми. Күрдерсәгә күрмәскә тырыша. Чәчләрен, сакалларын буй, я булмаса яшьләрчә кием кия, диетага утырып бераз ябыгып китә, пластик операциялар ясата, бит алдалап булмый вакытны. Картаюны алдалап булмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Җир йөзендә бөтен авырудан да дәва бар, илля мәгәр картаюдан һәм үлемнән дәва юк" ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, без аны берничә тә алмыйбыз. Ләкин үлемгә барабыз. Нишләргә соң? Әзерләнергә. Гыйбадәт кылырга, гынахларыбызны кимертергә. Кызганычка каршы, кай вакытта урыс әйтеп куя бит: "Сидина в бороду, без в ребро" диләр. Кайчагында кеше улыгая барган сайын гынахлар да күбрәк кыла башлый. Бу нонсенс. Элек мондый хәлнең бер вакытта да булмаган, хәзерге белән чагыштырганда. Хәзер генә күрергә мөмкин 60 яшьлек әбиеңне чәчләрен буяп, иреннәрен буяп, мин әле яшь дип иргәнен. Ул инде яшь түгел, яше бара аның. Я булмаса күрергә мөмкин 50 яшьлек апаның иреннән айрылып, романтика эзләп йөрүен, яңадан кияүгә чыгарга теләвен. Бу гаҗәп нәрсәләр.
Шуның өчен дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: яшьләрнең иң яхшысы олыларга охшарга тырышканы ди. Картларның иң начары яшьләргә охшарга тырышканы ди. Яшьләр олыларга охшарга тырышу ул теге иске киемнәр киеп бекерәйеп йөрү түгел, үзләрен дәрәҗәле тоту, гынах кылмау, гыйлем алырга тырышу, хикмәткә омтылу дигән сүз. Инде олыларның яшьләргә охшарга тырышуы нәкъ менә шушы аларча үзләрен тотулары. Дискотекаларга йөрүләре, тышкы киемнәрен аларча киюләре, я булмаса сөйләмнәрен үзгәртүләре һәм алар кебек үк гынах кылулары. Чөнки яшь чакта гынах күбрәк кылына. Анда әле синең теге яшьлегең белән, белмәүчегең белән, аңлап җиткезмәгән белән эшләнә торган гынахлар бар. Олыгайгач син инде аяк акыл белән үзең теләп, үзең моны аңлап кыла торган гынахлар була ул. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә алдында бөтенләй дә Аллаһ Тәгалә борылып карамый торган кешеләр рәтендә тора зина кылучы улы кеше. Ягъни улыгайганнан соң да, менә шушы 40-тан соң да ул әле һаман кызлар ягына карап, зина турында, ләззәт турында, гынах кылу турында уйлап йөри. Әгәрчә үзе үк сизеп торса да, гомере аның чикле икәнен. Соңгы вакытларда шундый бер шигар, лозунг барлыкка килде. Бери от жизни все. Дөрестән дә шулай. Тормыш бер генә бирелә, аның ләззәтен, тәмен тоеп каласы килә. Ләкин тормышта бөтен без алган әйбер дә файдалы түгел бит. Гомеребез бер генә килгәнгә күрә, аннан аларга тырышырга кирәк файдалысын гына. Безнең икенче яңа тормыш башларга фырсат юк, гомер берәү генә. Шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, улгайган көндә дин турында уйламаган, намаз турында уйламаган, үлем турында уйламаган, мәчет ягына карамаган кешеләргә шак катырга мөмкин. Әллә бу кеше мәңгегә килгән микән дисең? Бу кеше үлмәс дип уйлый микән дисең? Бит 50-60 яшьләреңдә син дин турында уйламыйча йөргәндә, чәчләрең агарганнан соң да син әле үлем турында уйламаганда, Аллаһ Тәгалә сиңа бер авыру биреп куя. Менә бу беренче кыңгырау. Авыру биреп куя. Инсульт, микро, инфаркт, микро шулай ук. Я булмаса, биерең, бавырың әзрәк авыртып китә, операция ясап алалар, грыжа табалар. Аякларың, буыннарың тотмый башлый, менә бу кыңгырау. Аллаһ Тәгалә кисәтә. Син элекечә түгел инде ди, сикереп ирсәң дә ди. Үзеңне әле 18 яшьтә дип уйласаң да ди. Син элекечә түгел, уйлайлы, каралы мәчет ягына ди. Бүтән кисәтмәм ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аннан соң инде яныңа мин җибәрермен Газраил фәрештәне генә ди. Ул вакытта кире кайту мөмкинчелеге булмас ди. Менә шуңа күрә дә улгайган көннәребездә дин турында уйлау ул нормаль күренеш. Шуңа күрә качагында бездә бит әле теге мәчеткә йөргән кешеләрдә бабайлар диләр, әбиләр диләр. Минем үзем дә мәҗлескә килеп керсәм, о бабай килде. Карайлар да кара нинди бабай инде бу диләр. Ягъни халык телендә мәчеткә йөргән кеше бабай дип истә калган. Ләкин хәзер мәчеттә аның бабайлары да юк. Ни кызганыч, хәзер шушы олы буын мәчетләребездә юк. Күбесе яшьләр. 75нче елдан башлап, шулай бит хәзерге вакытка кадәр булган яшьләр. Аннан олырак буын юк мәчеттә. Инде 30-35нче елга кадәр булган бабайларыбыз, әбиләребез үлеп бетеп бара. Аннан соң белән шушы 75нче ел арасындагы олы буыныбыз әле мәчеттә бик сирәк күренә. Ни кызганыч. Ни кызганыч, чөнки алар үзләрен бит алдалыйлар. Дөнья аларны алдалый. Әлбәттә, совет чорыннан соң бәлки ачылып киткәндер ниндидер ләззәт алу мөмкинчелекләре. Дөнья курыга хәзер мөмкинчелек күбрәк совет чорына караганда. Байым дисәң, байырга мөмкинчелек зуррак. ОБХСС килми, тикшерми, ник дачаңны зур салдың дип, ник иномарка алдың дип, я булмаса, ник тагын бер йорт алдың дип. Шуңа күрә кешеләр дә дөнья артыннан куу белән мәшгульдер. Мөхтәрәм кардәшләр, бу гомерләребезне дә хикмәт белән, һәр яшьтә үзенең эшләрен кылып, гыйлемен алып,
дөньясын куып, я булмаса гыйбадәтен кылып яшәп калырга кирәк. Алданмаска кирәк шушы дөньяның ялтыравыкларына, чөнки безнең мәңгелек гомеребез ул бит ахирет. Шансаң, шанмасаң да, шунда барасыны без аңлыйбыз. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.